Кабул халыкара һаваланы янында интихар һөҗүмендә сакта торган кимендә 4 иминлек гаскәри һәлак булды. Алар барысы да Непалдан булган. Һөҗүм өчен җаваплылыкны үз өстенә Талибан алды. Бу атнада һаваланының иминлек хезмәтенә бу инде икенче һөҗүм булды. Пакистанда дини ашчылыклар, христиан, хинду һәм сихлар Израильнең Газадагы хәрби чарасына каршы урам җыены оештырды. Протестта катнашучылар халыкара җәмәгатьчелек Израильне фәлестиннәрне үтерүне туктатыр өчен берни дә эшләми дип белдерде. Израиль бу чараны Хәмәс сугышчыларын Газадан ракета һөҗүмнәрен туктату өчен башлаган белдерә. Таҗикстанның көньягындагы Кулуп шәһәрендәге Сахават базарында узган төндә чыккан янгында 46 кибет янып көлгә әйләнде, 70ләп сату урыны җимерелде. Яраланган кешеләр юк, янгын сәбәпләрен тикшерү башланды. Таҗикстанның Милли банкы илдә кесә телефоннары аша түләү системын җайлап җибәрде. Бердәм мобиль системга 4 банк һәм тагын берничә финанс оешма кушылган. Милли банк 2017 елга Таҗикстан халкының 3тән 1 өлеше өчен исәп-хисапны телефон ярдәмендә алып бару мөмкинлеген тудыру максатын куя. Белградта Сава елгасы буенда күп катлы бина һәм аның тирәсендә төзелеш башлау планнарына каршы урам җыены узды. 3 миллиард евролык бу проектка акчаны Гарәп әмирлекләре бирә. Протестта катнашучылар төзелеш турындагы карарның шәһәр халкы белән киңәшләшмичә кабул ителүенә ачу белдерде. Җыелган халыкка Белградны суга батырмагыз дигән баш исем белән шикаятьләр исемлеге тапшырылды.